Сотовлар гаиләсендә бүген зур шатлык. Уллары Тимурны беренче сыйныфка озаталар. Яшь гаилә күптән түгел Биектауның яңа төзелгән бистәсендә йорт сатып ала. Мәктәпнең якын булуы мөһим иде диләр. Без бик шат, мәктәп безнең өебез янында. Мәктәп белән танышып чыктык. Безгә экскурсия үткәрделәр, ул заманча, бөтен нәрсә современный, оснащенный бик мәктәп. Шуңа күрә балаларга әйбәт кенә укырга булсын. Без бик шат алар өчен. Мәктәп ише мин бик шатланам. Мәктәпкә узган елның маенда нигез салына. Ел ярым дигәндә 3 катлы бинаны сафка бастыралар. Бүгеннән 412 бала укый башлый. 5 беренче сыйныфка 95 кеше. Шул рәвешле 4нче мәктәптәге укучылар санын яртылаш киметеп, бирегә күчерә алганнар. Биектауның бик күп мәктәбеннән шулай ук безгә гариза яздылар. Әмма Казаннан, Әлмәт, Оренбург, Башкортстан, Бөгелмә кебек шәһәрләреннән бик күп балалар күчте. Безгә бик ошады, бик матур, бик ямьле мәктәп, иң мөһиме и янында. Котларга килгән Татарстан премьер-министрының беренче урынбасары да яңа бинадан канәгать калды. Микрорайон новый строится. Биектау үсә, яңа микрорайоннар төзелеп килә, димәк балалар саны да арта. Бу мәктәп белән генә шикләнмибез әлбәттә. Безнең программалар киләсе елда да дәвам итәчәк. Россиянең про мәктәбе белән дә тыгыз хезмәттәшлек саклана. Балалар гына исән-имин укысын, калганына тырышырбыз. Мәктәпнең исеме дә җисеменә туры килер дип ышаналар. Яңа мәктәп бер туган Максудилар исемен йөртәчәк. Алар икесе дә чыгышлары белән Биектау районыннан һәм туган телне өйрәнүгә зур өлеш керткәннәр һәм бу мәктәптә дә татар телен өйрәтүгә аерым игътибар биреләчәк. Районның Алат авыл җирлегендә дә яңа мәктәп Ямаширмәдәгесен капиталь төзекләндереп тапшырдылар. 2 яңа балалар бакчасы эшли башлаган, әмма алар да урыннар җитмәү проблемасын хәл итми ди район башлыгы. Без икенче атнада бер балалар бакчасы ачабыз, 140 урынлык. 140 урынлык ачканнан соң да әле безнең где-то 1000 ярым бала 1 яшьтән 7 яшькә хәтле очередьтә торачак. Киләчәктә менә ул планнарын тоже алып тормышка яшьтырабыз дип ышанып калабыз. Тагын 2 меңләп укучы өчен 2 мәктәп, 600 сабыйга 2 балалар бакчасы кирәк диләр. Әлегә алар планга кертелмәгән зур өметне Мәгариф илкүләм проектына баглыйлар. Биектау районыннан Алия Хәйретдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.